1993 елда күчеп киткән идем. Безне Татарстан мәгариф министрлыгы җибәрде. Без 100гә якын студент киттек, Арчадан мин бер үзем генә идем. 2008 елдан мин Анталиядә яшим. Анталиядә адвокат булып эшлим. Чит илгә киткәч, үз тарихыңны, үз үткәнеңне тикшерә башлыйсың, барлый башлыйсың. Газиз туган телебезне без читтә дә таратабыз, гел татарлар белән аралашып яшибез. Төрле чаралар үткәргәндә дә менә безне шунда берләштерә, телебез шунда берләштерә безне.